Өлкән фиксиләр, кечкенә барсы да. Әйе, аңлавы кыен аларның тормышын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Сифон. Эй, Нолик, компьютер җилләткече майларга булыш әле. Булмый. Без Дим Димыч белән әти-әнисенә котлау язабыз. Күрәм, күрәм. Армадыңмы әле? Ә, Симка, синең килүең әйбәт булды әле. Әйт әле, туйның 10 еллыгы дип кушып язаргамы, әллә аерыммы? Ә, беләсеңме, син унны сан белән яз. Аннары еллыгы дип дәвам итәрсең. Ә, әйе шул. Ләкин башта суны алыштырырга кирәк. Мин хәзер. О, әни үзенең балдагын оныткан. Ой, ай, ай, ой. Нишләдем мин? Әти-әнинең бәйрәмен боздым. Кайда? Юыну бүлмәсендәме? Анда әнинең балдагы ята иде. Мин аны су ялгашына төшереп җибәрдем. Хәзер ул йөзеп китте. Ой, бетте баш. Бер кая да йөзеп китмәде ул. Син сифонның төзелешен белмисең әллә? Нинди сифон? Ул су ялгашы астындагы шундый кәкре көпшә. Ялгаштан су иң элек сифонга эләгә, аннары гына канализациягә китә. Әгәр кранны япсак, су бөтенләй китеп бетми, бер өлеше сифонда кала. Бу канализациядәге исләр фатирга кермәсен өчен шулай җайланган. Балдак судан күпкә авыррак. Шул сәбәпле балдак улакка төшеп китсә дә, ул бер кая да йөзеп китми, ә сифон төбендә кала. Алайса хәл бөтенләй үк түгел әле. Әйе, ләкин ничек итеп аны алырга соң? Мин йөзә белмим. Сабыр итегез, хәзер җайлыйбыз аны. Дим Димыч, җебең бармы? Әлбәттә. Китер, ә мин хәзер киләм. Юк, болай ясап булмый. Эретеп ябыштырырга кирәк. Әти, пус! Миңа аз гына вакытка ярдәм букчасы кирәк иде. Кара әле ничек туры килгән, ә? Ул миңа да кирәк. Әнисәй, алайса мин синекен алып торам. Нәрсә? Мин тиз генә. Эй, кая киттең? Сак бул анда. Билгеле булганча, фиксиләр машина белән җайланмаларга ярдәм итәр өчен яши. Ләкин җайланмалар зур, ә фиксиләр кечкенә. Алар эш коралларсыз берни дә эшли алмый. Элегрәк фиксиләр эштә ни туры килсә шуны кулланганнар. Каурый, җеп, электр Хәзер аларның ярдәмче букчалары бар. Анда нинди генә эш кораллары юк. Төймәгә басу белән Букча бөтерелә дә, аңардан я ыргак, я магнит, я парашют килеп чыга. Ярдәмче букчалары өлкән фиксиләрнең һәрберсендә дә бар. Ә балалар башта үсеп фикси булып эшләү хокукы алу өчен имтихан тапшырырга тиеш. Бары тик шуннан соң гына алар үз букчаларына ия булачак. Син нәрсә, сифонга шул килеш төшәсеңме? Шул килеш түгел. Әнә шулай. Әнә шулай. Мин җепне тарткалагач, күтәр. Нәрсә? Ул әйтә, мин җепне тарткалагач, күтәр ди. Аңладым. Ул әйтә, аңладым ди. Болай да аңладым. Ул әйтә, болай да аңладым ди. Тимка, Нолик, рәхмәт. Сез мине шундый коткардыгыз. Шуның өчен без фиксиләрдә инде. Шуның өчен без фиксиләрдә инде. инде дим. Дим Димыч, кем белән сөйләшәсең син анда? Ой, әнием кайткан! Беркем белән дә түгел. Эй, кирегә әверелегез әле. Сезнең ярдәмегез кирәк. Мин оныттым. Ун еллыгы бергә языламы? Әллә аерыммы? Сан белән яз! Әйе шул. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Ә кемнәр соң ул фиксиләр?